Татарча сөйләрмен. Мондый хәл. Менә безнең конференциянең исеме Җәмгыять тормышын тотрыкландыруда ислам диненең әһәмияте, роле. Бу бик зур проблема. Моңар без элек игътибар итмидек, игътибар итәргә ярамый да иде. Теге вакытта бары 85нче елда гына безнең сиясәтебез 180 градуска борылып, халыкларны саклау проблемасы, халыкларны бер халыкка әйләндерү. Сталин әйткән иде теге вакытта, бердәм совет халкын төзибез без дип. Хәзер кызганычка каршы бердәм рус халкын төзү яңадан кайтты. Андый лозунг. Ләкин ул мин уйлыйм узакка бармас. Чөнки барлык халыкларда үзләренең үсешен телиләр һәм үсәргә омтылалар. Менә шул яктан караганда, менә ислам диненең роле безгә караганда, безнең Татарстан инде элеке автономик республика иде. Союздаш республикаларга мин әле дә йөрим, конференцияларга барам. Анда инде шактый күптән менә үзләренең халыкларын формалаштыруда, үзләренең халыкларын төзүдә исламның ролен бик зур итеп сөйли башладылар. Бездә дә шулай ул. Менә әле без Кырым татарлары турында бик күп сөйлибез инде. Иртәгә анда күрәсез сайлаулар, тавыш бирүләр булачак. Анда да Шәүдияр дигән бер галимнәре бар аларның. Ул Нью-Йоркта бик зур китап чыгарды. Кырым татарларының формулашулары турында, Кырым татарларының оешулары турында. Һәм ул шул чорда ук инде язып чыкты. Кырымда бик күп төрки кабиләләр яшәгән. Шул төрки кабиләләр бөтенесе бер Төркигә ошаган телдә сөйләшкәннәр, ләкин һәрберсенең сөйләше төрлечәрәк. Кыпчак, угыз, шулар арасында төрле юнәлешләр булган. Менә шушы бик күп кабиләләр оешканнар, бер күп кабиләләр яшәгәннәр, ләкин шуларны бер халык итеп оештыруга 14нче йөз башында Үзбәк хан, Алтын Урданың Үзбәк ханы, ислам динен дәүләт дине итеп кабул итә дә, дәүләт дине буларак ислам дине бөтен халыкка кернәп тарала һәм шул ислам дине менә шушы кабиләләрне берләштереп безнең Кырым татары халкын төзүде дип язган. Әле күптән инде ул. Нью-Йоркта чыккан китабында. Бездә бу мәсьәләләргә шулай ук шул күзлектән чыгып якын килергә тиешбез. Безнең Татарстанда татарлар, менә хәзер татарларны. Татар исемен йөрткәч, ул да бу Сәүдиярдә шуңар игътибар итә. Татар исемен йөрткәч гадәттә монгол татарлар белән, татар яулап алучылар белән бәйләргә тырышалар халыкны. Имеш шуның дәвамы дип карыйлар. Һәм төрле республикаларда бездә дә шулай ук яулап алучыларга, илләрне җимерүчеләргә, төрле шәһәрләрне җир белән тигезләп китүчеләргә, татар монголларга караш бик уңай түгел, тискәре. Шул карашны безгә дә татар исеме булгач китерәләр дип, менә бу Сәүдиярдә бик зарланган. Мин дә шуларны күптән язып киләм инде. Менә безнең халкыбыз, татар халкы хәзергә, ул татар монголлардан килми. Безнең җирле халык бик борынгыдан, безнең ирага кадәр үк яшәгән җирле халыклардан килә. Җирле кабиләләрдән, шуларның бергә оешуы нәтиҗәсендә безнең татар халкы формалашкан. Бергә оешуны ислам дине оештырган. Ислам дине оештырган.
Чөнки дәүләт дине буларак бөтенебезгә дә бер дин буларак кергән, һәм шул динне бөтенес тотып, бер максат белән нәрсәдер эшләргә чакыру, бөтенесе шул ислам дине исеменнән барган һәм халык әкрен-әкрен генә бергә оешып, бер халык булып формалашкан. Моны Азәрбайҗаннар да шулай карый хәзер. Төрекмәннәр дә шулай карый. Кыргызлар да шулай карый, казаклар да шулай карый. Менә шул юнәлештә мин инде шуның бер өлешен генә сөйләрмен дип, монда менә бу чуашларны булгарлаштыруда ислам диненең роле дигән бер доклад сөйләрмен дип алындым инде. Мин аны кыска гына әйтәм сезгә, узак вакытыгызны алырга теләмим. Менә безнең 90-нчы елларга кадәр bütün нәрсә ачык иде. Bütün нәрсә ачык иде. Без элекке монда яшәгән халык, элекке булгарлардан, касаннардан киләбез, суарлардан киләбез дип язалар иде. 90-нчы елларда берничә кеше килеп чыкты. Biz үзебезне җирле халык дип, бу халык дип күрсәтмик әле. Менә руслар татар-монголлардан куркып торсыннар, biz үзебезне шул татар-монголлардан калган дип әйтик, һәм бездән дә руслар куркып торсыннар. Ул нигә куркып торырга тиеш? Аның дәүләте бит ул. Без аны алар кул астында калганбыз инде. Ул әйттереп сөйләүнең мәгънәсе юк дип әйтеп карадым мин аларга. Алар минем укучыларым дип әйтерлек, миннән яшьләр. Менә шулай әйттереп булгарларны да ул татар түгел бит булгар. Ул чуаш бит. Дип сөйли башладылар. Бу мәсьәләне куйды бу мәсьәләгә беренче игътибар итә Петербург университетында эшләгән Хөсәйн Фәйзханов. Ул бик күп сүзләрне укый алмыйлар кабер ташларында. Шуларны Хөсәйн Фәйзханов үзе Нижний Новгородтан килгән, Чувашча да белгән бераз. Чуваш сүзләре бит бу дип әйткән. Шуннан соң инде 1883 елда. Онан соң инде Ильминский 2 елдан соң һәм безнең кайбер яшьләр дә шулай. Менә мин сезгә хәзер шуны әйтмәкче булам инде. Бу кабер ташлары ике стильдә. Беренче стиле чиста татарча дип әйтерлек. Менә мин сезгә 1317 елда язылган бер кабер ташны күрсәтәм. Егетләр күрке, күңелләр үзәге, галимнәрне Абдулла зияраты торыр. Аңлашыламы? Нәкъ безнең тел. Бу тел килгән имеш, теге татар-монголлар белән килгән тел, безнең тел түгел дип, менә безнең тискәре галимнәре шулай чыгып сөйләделәр. Бит мондый тел